Бу Казанның Тунаков урамы. Мындагы йортларның түбәләрендә 2 метрлы боз сөңгеләре. Алар теләсә кайсы вакытта кеше өстенә төшәргә мөмкин. Лидия Чернова быел түбәне чиз тартканнарын бөтенләй күргәнем юк ди. Боюсь, конечно. Әлбәттә куркыныч, монда балалар да күп йөри. Өйгә керер алдыннан башта өскә карыйм. Без Тунаков урамындагы йортка хезмәт күрсәтүче идарәче компаниягә мөрәҗәгать иттек. Алар түбәләрне боз сөңгеләреннән чиз тартырга ышандырды. Әмма 2 көн үтсә дә вәгъдәләрендә тормаганнар. Нам сейчас бить их ничего не стоит. Бу бозларны чабарга күп вакыт та кирәкми бит инде. Нәрсәгә сузып йөриләр, һич аңламыйм. Монысы Башкаланың Толстой урамы. Шәһәр үзәгендәге бу йортта боз сөңгеләре кыш буе барлыкка килеп тора. Шырмалар булмагач түбә җылы, нәтиҗәдә күпләп сөңгеләр хасил була. Ярый әле идарәче оешма чиз тартып тора диләр монда яшәүчеләр. Позавчера убирали снег. Әле 2 көнлек кенә чиз тартып киткәннәр иде. Менә тагын килделәр. Булай эшләмәсәләр, монда йөрү бик куркыныч булыр иде. Без эшлибез домның старшилары белән, алар безгә булышалар двордагы машиналарны үчерергә, һәм дә без машиналарны алганнан соң инде сосулькаларны һәм карларны ташлыйбыз. Бүген Казанның административ техник инспекциясе хезмәткәрләре чираттагы рейдка чыкты. Алар ишек алларын, түбәләр ничек чиз тартылуын тикшерә. Хилафлыклар табылса, шунда ук фотосурәткә төшереп алалар. Кагыйдә булара, кар явып туктаганнан соң ул 9 сәгать эчендә инде чиз тартылырга тиеш. Әгәр бу эш башкарылмаса, башта телдән кисәтү ясыйлар, ә инде аннан соң штрафка тарталар. Кыш башыннан инспекция вәкилләре түбәләрне кар һәм боз сөңгеләрен чиз тартмаган өчен 30 милекчегә карата беркетмә төзегән. Үз эшләрен тиешенчә башкармаучыларга 500 мең сумга кадәр административ җаваплылык каралган. Икенче тапкырында миллионга да җитәргә мөмкин. Йорт фасадларының торышы, тотышы, әгәр дә менә бу очракта шушы йортта алсак, без менә мондай хәлләр булырга тиеш түгел. Монда инде карда карасак, менә күрәбез түбәдә менә мондай кар көртләре оеша, алар аннан соң әйтик менә подъезддан кеше чыга, ул подъездны катырак ятты, ул кар аның өстенә ишелеп төшергән. Менә буларга бик нык игътибар итә, беренче чиратта игътибар итә. Быел бәхеткә әлегә түбәдән кар төшеп зыян күрүчеләр юк. Узган ел 3 аяныч очрак теркәлгән иде. 17 яшьлек егеткә боз сөңгесе төшеп баш мие селкенә. 61 яшьлек ир-ат борынын, 53 яшьлек хатын-кыз умырау сөяген сындыра. Якын көннәрдә янәдән көчле кар явуы көтелә. Димәк, түбәдән боз сөңгеләре һәм кар төшу куркынышы тагын да арта. Руслан Хусындинов, Илгиз Шакуров, Вадим Илларионов, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.